Чиксез рәхмәт белән Рамазан аена калды соңгы гына көннәр. Һәм соң инде үткән ел азында сөйләгән кебек, әйткән кебек каршы алырга тиеш. Иманлы кеше каршы алырга тиеш шатлык белән. Әгәр дә шатлык юк икән, әле шатлыкны барлыкка китерергә була, чөнки бу Аллаһтан зур нигъмәте. Безнең бит инде төп диннең асылы без кыямәт көнендә җавап биргәндә безгә җиңеллек булсын өчен. Шуңа күрә шул җиңеллек булсын өчен иң зур сәбәпләрнең берсе Рамазан аенда ураза тоту һәм башка гыйбадәтләрне кылу. Бу инде безнең ураза тоту гына булып калмаска тиеш. Гомумән, Рамазан ае ул изге гамәлләр ае. Барыбер берсен генә кыскача искә искә төшереп китәсе була, әзерләнеп әзерләнергә кирәк, аны тормышка ашыру өчен. Ул да булса инде без ярдәм итәргә тиеш. Кемнәрнең ашарларына, кемнәрнең көндәлек тормышында кыенлыклар бар, аларга без ул сәдака дип атала, сәдака рәвешендә ярдәм итәргә тиеш. Шулай аларда, чөнки без үзебез һәр көнне ифтарларда бу һәр көнне сәхәрләрне рәхәтләнеп ашап, ә кемгәдер ул сәхәргә ашарга гына әйберләр булмаса, ул инде бер дә хәерле булмас. Бу туры һәм нинди рәвештә сәдака бирелә, бу турыда Коръәндә күп тапкыр килә һәм хәдисләрдә искә төшеп китәбез. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Вә ютгыймуна ат-та'ама галя хуббихи мискинәү вә ятимәү вә әсира. Инсан сүрәсенең 76 сүрәнең бу инде 8 аяты. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар мөминнәр, Аллаһтан куркучы кешеләр, Аллаһка ышанучы кешеләр, алар ашаталар, ашаталар кемнәрне? Ашаталар нинди хәлдә? Алар үзләре яратсалар да, үзләренең ризыкларын, үзләренең күңелләренә шулай кирәк, якын, аралары яраталар, артык түгел, ләкин алар аның белән бүлешәләр, ашаталар кемнәрне инде? Мескеннәрне, ятимнәрне һәм әсирләрне. Монда мөһим аларга ключевой момент өйрәтергә кирәк инде, нәрсәне алар үзләре яраталар. Һәм инде хәдистә дә килә, Аллаһтан саллаллаһу алейһи илчесе, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, иң хәерле сәдака, ул сәдака кайсысын сез бирәсез, үзегез сәламәт вакытта һәм үзегезгә дә кирәк вакытта, үзегезгә саны жәллисез бирергә, ләкин бирәсез. Һәм биргәндә саранлык белән бирергә кирәк. Саранлык сәламәт хәлдә, саранлык бирәсез килми, ләкин бирәсез. Һәм биргәндә куркасыз ярлы булып бүлүдән, ярлыкка төшүдән куркасыз. Һәм инде шул вакытта сез өметләнгән буласыз, киләчәктә баерга һәм баерган шушы акчалар белән сез мал белән баерга өметләнгән булганда, сез аны бүтән кешегә бирәсез. Менә шушы иң хәерле сәдака. Сораган көннәрне күпме, нинди размерда сәдака бирергә кирәк дип. Әлбәттә, ул безнең намаз вакытында килә, фитыр сәдакасының размеры, гигиена размеры. Ләкин һәр кешегә ул аерыла. Анда шуңа күрә язылган зәкят чыгаручыларга дип аерым графа. Чөнки байрак кешеләргә күбрәк бирү. Аны инде кеше үзе дә аңларга тиеш, шушы аятка һәм хәдисләргә туры китереп, әгәр дә сиңа ниндидер сиңа ул ничектер вак акча табып кенә икән, ул инде иң хәерле сәдака булмый. Хәерле сәдака син аны бирәсе килми. Үзеңә дә артык түгел. Ләкин син аны бирәсең Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә сиңа кире кайтара ахирәттә. Шушы бу инде яхшы сәүдә санала ислам динендә. Һәм бүген безнең карап китәсе килә инде тагын бер нәрсә белән нәрсә белән үткәрергә вакыт тиешне мөселман кешесе һәм бигрәк тә Рамазан аенда һәм бигрәк тә диндәге көндәгәндә кеше безнең турыда кабул ярата дога. Һәм кайчан ул кабул була, кайчан ул кабул булмый. Гомумән алганда, күп вакытта без сорыйбыз, кемнеңдер еш, кемнеңдер сирәгрәк була, без сорыйбыз, ә җавап юк. Һәм бу вакытта кеше ничек була, кеше нәрсә эшли? Кешенең күңелендә кыен халәт, кеше кыен халәттә кала. Кайсы кеше уйларга мөмкин, нәрсә дип, Аллаһ Тәгалә миңа җавап бирмәде. Бәлки мин бүтәннәргә караганда начаррак кешедер, бәлки мин ихлас мөселман түгелдер, бәлки мин минем иманым шулкадәр камил түгелдер, бәлки минем динемне тотуым дөрес рәвештә түгелдер. Яисә минем гөнаһларым күптер. Кеше сәгатьтә башы бүтән кешеләргә бирә, миңа бирми, Аллаһ Тәгалә мине яратмый дигән фикер. Ул яхшы фикер түгел, әлбәттә, һәр кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Үзләрен, үзенең бәндәләрен. Яратканнарына күбрәк сынаулар да бирә. Һәм инде икенче бу ягъни иң начар вариант түгел. Иң начар варианты, кеше мөмкин уйларга, Аллаһ Тәгалә, мин сорадым, шулкадәр уразалар тоттым, чын күңелдән Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать иттем, шулкадәр тырышып сорадым, ә Аллаһ миңа җавап бирми. Ә кемгәдер җавап бирә. Нишләп ул миңа җавап бирми дигән юлларга кереп китсә, ул гадел түгел дип юлларга кереп китсә, бу инде аның бөтен алдагы кылган гамәлләрен юкка чыгарырга мөмкин, чөнки шул сүзләр белән ул диннән дә чыгып китәргә мөмкин. Һәм без менә шуңа күрә карыйбыз бүген, кайсы кайчан дога кабул була, кайчан кабул булмый һәм кабул булмаган сәбәпләрен. Гомумән алганда, Аллаһ Тәгалә ярата сораганны. Һәм ул диннең асылы, иманның асылы сорау. Чөнки нәрсә ул сорау? Табыну. Табыну ул без ниндидер затны, кешене, кеше түгел, затны яисә әйберне изгеләштерәбез һәм аңарга мөрәҗәгать итәбез үзебезнең моң-зарларыбыз белән. Без аңлыйбыз, безнең тормышыбыз үздән үзебездән генә тормый, ниндидер илаһи затка бәйле, аңардан тора безнең тормышыбызда уңышлар һәм начар кылган гамәлләр, кылу, начарлыклар һәм яхшылыклар бездән генә тормаганын, ниндидер илаһи затка бәйле булганын аңлыйбыз һәм шул илаһи затка мөрәҗәгать итәбез. Һәм әгәр дә бу безнең динебездәге ислам динендә бер генә илаһи зат табынырга яраклы, ул Аллаһ Тәгалә, һәм аңарга гына без иман китерәбез икән, аңарга гына сорыйбыз икән, бу диннең асылы. Һәм Аллаһтан иң яратмаганы, кайчан без мөрәҗәгать итәбез, Аллаһтан кала бүтән затларга. Бу инде безнең ширк дип атала, һәм ул инде Аллаһтан иң яратмаган нәрсәсе, кешеләр тарафыннан эшләнә торган эшләрнең иң яратмаганы. Һәм ширек кылса кеше, ул инде күпме генә изге гамәлләр кылса да, аның урыны гарантированно була җәһәннәмдә, чөнки ул Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек китерә. Аллаһ Тәгаләнең бүләген, кадерен белми, динне эзли бүтән юллар. Шуңа күрә гомумән алганда Аллаһтан сораганны әлбәттә ярата. Сорау бу диннең асылы, иманның асылы. Һәм ул турыда Коръән Кәримдә килә, күп җирдә инде Кыска варианты килә Гафир сүрәсе 46 нчы сүрә, 40 нчы сүрәнең 60 нчы аятында. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва каля раббукум удуни астаҗиб ләкум. Аллаһ Тәгалә әйтә, сорагыз ди. Әмер сорагыз ди. Җавап бирермен. Җавап бирермен. Һәм дәвам итә шулай әйтә, әгәр дә кем тәкәбберләнә һәм табынудан үзен өстен куя, алар керерләр җәһәннәмгә түбәнселгән хәлдә. Табынудан өстен куя дигән сорамыйлар. Сорамыйлар, Аллаһтан сорамыйлар, Аллаһка мөрәҗәгать итмиләр. Мондый кешеләр керә дигән Аллаһ белән җәһәннәмгә. Һәм хәдистә дә килә, әсәрдә килә, Аллаһ Тәгаләнең ачуы килә шул кешегә, кем аңарга мөрәҗәгать итми сораулар белән, догалар белән мөрәҗәгать итми, кемгә, кем аңарга, Аллаһ Тәгалә аңа ачуы килә. Һәм инде җиңелрәк кабул итә торган формада килә торган хәдис, Аллаһ Тәгаләнең илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, әгәр дә адәм баласы кулларын сузып мөрәҗәгать иткән Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә оялчан, Юмарт һәм ул оялыр аның кулларына бирмәскә, шулкадәр сорап, кулларын сузып сораган бәндәсен кулларына бирмәскә Аллаһ та оялыр дигән хәдисне без һәрвакыт күзәтеп торырга тиеш. Шуңа күрә сорамау яхшы түгел, киресенчә, кайсы кешеләргә мөмкин, мин Аллаһны борчымыйм дип, Аллаһыдан кыен түгел, аның вакыты, вакыт дигән әйбер аның өчен хас түгел, ул арымый, һәрвакыт һәрвакыт кабул итә сораганнарны һәм җавап кирәк булганда җавап бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрвакыт сораганнарга җавап бирергә мөмкин, ләкин сораганда без сорарга тиеш түгел, нинди рәвештә без сорарга тиеш түгел. Ул турыда бик матур хәдис бар, хәдисләр бөтенесе матур, бу турыда туры килгән хәдис бар. Сораган кешеләр сорамаска тиеш, әйтмәгез, әйтмәгез нәрсә дип. Аллаһка карата, Я Раббым, я, я Аллаһ, кичер мине, әгәр дә син кирәк дип тапсаң. Әгәр дә син кирәк дип тапсаң, кичер мине. Яисә син теләсәң, син теләсәң, кирәк дип тапсаң, бер сүз инде. Яисә син теләсәң, сорасаң, Я Раббым, теләсәң миңа бир үзеңнең рәхмәтеннән дип. Мондый сорау рәвеше Аллаһ Тәгаләнең илчесе тарафыннан катгый рәвештә тыелган, чөнки бу Дөрес түгел, чөнки без сорарга тиеш Аллаһ белән үҗәтлек белән. Ныклап сорарга тиеш. Чөнки бу иманның безгә билгесе. Әгәр дә без сорыйбыз икән, теләсәң, кичер мине, теләсәң, бир миңа, килеп чыга ничек, бирсәң дә яхшы, бирмәсәң дә, мин ничек тә яшәрмен дигән кебек синнән башка. Килеп чыга, без җитди рәвештә мөрәҗәгать итмибез. Без Аллаһтан башка да яшәргә мөмкин кебек килеп чыга. Аның кичерүеннән, аның биргән рәхмәтләреннән башка яшәргә. Шуңа күрә болай сорау дөрес түгел. Ул без оялып килеп сораган түгел, яшьтер сурәткә керә инде. Сораган ихтирамлы сораган кебек килеп чыга, теләсәң, ләкин бу дөрес түгел. Чөнки без сорарга тиеш, килеп терәлгән кебек безгә, бүтән аңардан башка без тора алмыйбыз. Шуңа күрә сорыйбыз, Я Раббым, бир миңа. Бир әмер рәвешендә ул инде аңарга әмер булмый, ул инде бик катгый рәвештә сорыйбыз дигән кебек. Минем, минем бүтән, бүтән мөмкинчелекләр калмады, син генә ярдәм итсәң, барып чыга дип. Шуңа күрә безнең сораулар шушы шундый рәвештә булырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә кемгә тели бирә, кемгә тели бирми. Ләкин Аллаһ Тәгалә тиеш түгел. Икенче яктан без аларга без сорарга тиеш, Аллаһ Тәгалә ул бирер дип ышанып. Ләкин Аллаһ Тәгалә икенче яктан русча әйткәндә обязан түгел, аның обязанности юк. Мәҗбүри рәвештә кешегә без сорадык һәм без көткән вакытта, без көткән рәвештә Аллаһ Тәгалә безгә тиеш түгел җавап бирергә. Ул җавап бирә кайчан? Кайчан тели, Кайчан тели һәм нинди рәвештә тормышка ашасы килә, шундый рәвештә безнең теләкләрне, догаларны тормышка ашыра. Һәм тормышка ашырылуының сәбәпләренә килсәк, алар шулай ук бар, алар билгеләнгән, әйтелгән, Аллаһ тарафыннан һәм Аллаһның илчесе тарафыннан әйтелгән. Иң безгә, безнең өчен ул әле бәлки яңадыр, һәр кеше дә аны уйлап бетерми ул турыда, ул инде Исра сүрәсендә килә, 17 сүрә 11 аятта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Аллаһ Тәгалә әйтә, сәбәбе, беренче сәбәбе, ничек Аллаһ Тәгалә тиз арада җавап бирми, кайсы вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, кайчан адәм баласы кеше сорый Начар әйберне дә яхшы әйбер кебек кызып китеп. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, булды адәм баласы ашыгучан, ашыга, ашыга торган. Нәрсә дигәнне аңлата? Кайсарында без кызып китеп, үзебезгә, бүтән кешеләргә начарны да сорап куярга мөмкин. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә моны үтәп куймый, әгәр дә үтеп үтәп куйса, әйтүгә Без кешеләр үкенерләр иде. Чөнки кеше ашыга, ашыгып уйламыйча эшли күп кенә гамәлләрне. Бер сәбәбе шушы, кешегә тагын да начаррак булмасын өчен. Аллаһ Тәгалә әйтүгә үк җавап бирми. Икенчесе хәдистә килә. Хәдистә Аллаһ Тәгалә илчесе саллаллаһу алейһи әйткән, Аллаһ Тәгалә җавап бирә һәр бәндәсенә, ләкин кайчан җавап бирми, әгәр дә адәм баласы ашыктырса, Аллаһтан, Мин Аллаһтан сорадым, Аллаһ һаман миңа җавап бирми дигән рәвештә сөйләп йөрсә, Аллаһ Тәгалә аның аңа ачуы килә һәм җавап бирми. Чөнки бу килеп чыга, без мәҗбүр итәбез Аллаһтан, ничек инде син, мин сиңа мөрәҗәгать иттем, ә син җавап бирмисең кебек килеп чыга, үзебезгә тигез куябыз. Бүтән кешегә мөрәҗәгать иткән кебек, шартлап куябыз, тиз арада җавап бир дигән кебек. Һәм Аллаһ Тәгалә һәр бәндәсенә үзенең җавап бирә, кирәкле вакытта, Һәм кирәкле вакытта, һәм кирәкле рәвештә. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап бирмәскә мөмкин тагын нинди сәбәп белән? Әгәр дә без безнең өчен бу сораган әйберебез хәерле булмаска мөмкин. Аллаһ Тәгалә белүче, без белмибез. Без сорарга мөмкин кемгәдер безгә өйләнергә, конкретно билгеле бер хатынга. Ләкин ул хатынга өйләнү безнең өчен зур гына проблемалар килеп чыгарга мөмкин киләчәктә. Шуңа күрә күпме генә сорасак та, Колаклы юлларны ачмаска мөмкин. Яисә ниндидер җиргә эшкә урнашырга без сорарга мөмкин. Шунда, шунда, шунда гына мине урнаштыр дип. Ләкин ул эшкә урнашсак, без бәлки динебездән чыгып китәрбез, бәлки бүтән проблемалар булырга мөмкин. Шуңа күрә безнең өчен хәерле булмаган әйберләрне Аллаһ Тәгалә белүче буларак, чиксез белеме белән безгә ул юлларны ачмый. Һәм тагын кайчан юлларны ачмый Аллаһ Тәгалә? Әгәр дә без лаеклы булмасак. Ул турыда хәдистә килә. Бер кеше, бер юлчы, башлары, чәчләре башлары тузган, бөтен, бөтен җире тузан белән капланган, кулларын бик каты күтәреп күккә мөрәҗәгать итә, Я Раббым, я Раббым, бир миңа, бир миңа. Һәм Аллаһтан ишетә, ничек инде аңарга Аллаһ Тәгалә бирсен? Аның ашаганы хәрам, эчкәне хәрам, һәм ул үстерелгән хәрамда. Ничек Аллаһ Тәгалә аңарга җавап бирсен? Шуңа күрә без лаеклы булырга тиеш. Динебезне дөрес тотканда, Аллаһ Тәгалә чын күңелдән ихласлык белән ышанганда, ышану гына ул бит инде ышану күңел йөрәктә дигәч тә, ул безнең гамәлләрдә чагылырга тиеш. Без ышанабыз, ләкин гамәлләр кылмыйбыз икән, безнең ышануыбыздан бик шикле килеп чыга. Без ышанабыз, кушканын эшлибез, тыйганнарын тыелабыз, бу вакытта без ихлас рәвештә Аллаһ Тәгалә ышанабыз килеп чыга. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итә, кирәкле вакытта, кирәкле рәвештә. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап бирә, җавап бирми калмый һәр кешегә дә. Һәр кешегә дә җавап бирми калмый. Әгәр дә ул лаеклы булса, аның өчен хәерле булса, Аллаһтан җавабы өч төрле булырга мөмкин. Бу хәдистә килә шулай. Аллаһтан ничек саллаллаһу алейһи әйткән, Аллаһтан ничек җавап бирә? Яисә бу дөньяда җавап бирә, җавап бирә дигәндә сораганын бирә, җавап бирә. Яисә Аллаһ Тәгалә җавапны калдыра ахирәттә, ахирәттә хәлен җиңеләйтә. Шушы догалары белән бәрабәренә ахирәттә хәлен җиңеләйтә кешенең. Икенче юлы, өченче юлы Аллаһ Тәгалә кешене саклап кала ниндидер бер начарлыктан, ниндидер бер ниндидер бер хәсрәттән саклап кала, сораган әйберенә тиңдәш зурлыгы белән. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә без ышанырга тиеш, беркайчан да җавап бирмичә калмый. Һәм иң мөһиме, безнең дөрес соравыбыз. Сораганда без, әлбәттә, иң беренче зурларга тиеш Аллаһ Тәгаләне. Чөнки зурламасак, аны хөрмәт итмәсәк, без ничек инде мөрәҗәгать итәбез? Хөрмәт итмибез, ә мөрәҗәгать итәбез. Без аңларга тиеш, мөрәҗәгать итәргә, безнең мактауларыбыз шундый булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһ Тәгаләдән кала табынырга яраклы зат юк. Шулай без чын күңелдән синнән, синнән башка бер кеше дә, бер затка да мөрәҗәгать итә алмый. Без аны зурлыйбыз, галәмнәр Раббысы дип. Шуннан соң без аның пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне зурлыйбыз. Шуннан соң үзебезнең могҗизаларына мөрәҗәгать итәбез. Һәм сораганда иң мөһиме без сорарга тиеш иман байлыгын. Чөнки иман байлыгы туры юлны сорарга тиеш. Иһдина сиратал мустаким. Чөнки бу Аллаһтан зур нигъмәте. Кемне тели, Аллаһ та туры юлны белән алып бара. Кемне теләми, Аллаһ Тәгалә калдыра. Һәм туры юлдан бармаган кеше ул ахирәттә кыен хәлдә кала. Шуңа күрә без сорыйбыз, бу дөньяда сорарга тиеш иң беренче иман байлыгын, ахирәттә сорарга тиеш җәннәткә урнаштыру. Һәм инде без сорарга тиеш туры юлга бастыруны, һәм икенче яктан без сорарга тиеш, Раббана ла тузиг кулубана бәгъдә из һәдәйтәнә ва һаб лана мин ләдүнкә рахма, иннәкә әнтәл вәһһаб. Без сорарга тиеш, бер туры юлга бастыргач, безне бу туры юлдан кире кайтарма. Үзең бир безгә, син генә бирүче, син генә бирүче, синнән башка бирүче юк. Чөнки бер туры юлга баскач та, шайтан йокламый, Безне туры юлдан тайпылдыручылар әз түгел, сәләүчеләр. Һәм ул кеше өчен зур сынау, бер туры юлдан басканнан соң шул туры юлдан бару. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсен безгә Аллаһ Тәгаләгә догаларга җавап биреп лаеклы булырга, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, кушып тыйганнарын тыеп яшәргә, Аллаһ Тәгаләгә күп тапкыр мөрәҗәгать итәргә догалар белән һәм Аллаһ Тәгаләнең җавапларына өметләр өзмәскә, Аллаһ Тәгаләгә сорарга иң беренче туры юлдан алып бару һәм туры юлдан тайпылдырмавын.